аккаунтына Рөстәм Нургали улы Миңнеханов үзе язылган. Ул Instagram ярдәмендә татар телен шомарткан. Һәм ул «Эзлим сине» дигән проектны тормышка ашырып, үзе дә көтмәгән, көтелмәгән нәтиҗәләргә ирешкән. Бүген бездә кунакта кем дисезме? Бүген хәерле сәгатьтә тапшыруында кунакта татар малай һәм аның хәләл җефете Илүзә, ягъни Ринат һәм Илүзә Галиәхмәтовлар. Ассаламу алейкум. Дусларым, матурларым, исәнмесез? Гадәттәгечә, дусларым, матурларым, үземне Instagram бите карап утырган кебек хис итеп җибәрдем. Дусларым, сезнең тормышыгыз гел Instagramда, гел YouTube'да, тормышыгызның ничектер реалити шоуга әйләнеп бара кебек тоймыйсызмы? Беләсезме, социаль челтәрләр гомумән бөтен кешенең тормышы хәзер реалити шоу кебек. Чөнки бөтен кеше үзенең тормышын турында сөйли, әйме. Хәзер инде төрле сторис дигән әйберләр килеп чыкты, мәсәлән, Instagramда. Һәр 5 минут саен мин монда киттем, мин моны алдым. Моны ашадым. Шуңа күрә монда минем генә түгел, һәрбер кешенең сәхифәсе реалити шоу, үзе шундый. Шуңа күрә реалити шоу дигән Сез курыкмыйсыз инде бу әйбердән? Курыкмыйм, әйе. Чөнки бөтен кеше күрсәтә шуны. Безнең язучылар күп, шуңа күрә безне күбрәк кеше белә, без күбрәк кеше карый. Бүгенге көндә Рейтинг дип әйтәбез телевизорда. Кемдер бар, не рейтинговый шоу, кемдер бар рейтинговый. Безнең менә реалити шоу рейтинг белән. Ничә мең язылучы бар? Хәзерге вакытта 78 мең 200 язылучы. Синеке Илүзә? Минем 9000 була инде. Син башлап Уже 9000 инде. Башлап кына килүче блогер инде. Син Хәләҗевтең ярдәмендә шулай популярлык казандың, шулай бит? Алай дип тә түгел. Үзе алып баргач, үзе кызык язулар язгач, үзенең дә өлеше бар. Мин аның аркылы теге кызык алып бармаган булса, аңа кеше кушылмый. Шуңа күрә аның да зур эше бар. То есть 50-га 50, 50-50. Аңлашылды. Тик шулай да менә син аны билгели башлагач кына бит инде. Минем Илүзәм дип билгели башлагач кына кеше аның битенә кирип карый. Шулай. Дөрес инде, мин аннан чыгып китәм, карамыйм. Ансы шулай инде. Син дә блогерлык һөнәренә иреңнән өйрәнәсеңме? Әйе, ул миңа инде кайбер ниләрне ничек куярга, кемгә ничек икәнен, ничек пост куярга икәнен өйрәтеп барды да, һәм аннан өйрәнеп. Аның үзенең тәртипләре дә бармы әле? Тәртипләре бар, әйе, менә шулай өйрәткәч хәзер мәйтәм моны өйрәтәсе калмаган дип, чөнки Син дә арттырамыни? Арттыра. Безнең статистика карасаң, мәсәлән, менә минем 78 мең, аның 10 мең әйме, аны күбрәк кирип карыйлар. Карыйлар да язылмыйлар теге спецагент кебек керәләр дә, карыйлар да тикшереп чыгалар да чыгып китәләр язылмыйча. Син каян беләсең кем кергәндә, кем караган? Лайклардан Кем икәнен түгел, статистика бар. Чөнки мәсәлән, 10 мең язылучы, атна эчендә 27 мең кеше кирип карый. Мин андай актив блогер булмагач белмим инде ул теге. Хәзер җиңел бөтен соң карага. Ул статистиканы блогерлар гына карый аламы? Әллә мин үземнең битемне үзегез дә карый аласыз. Facebookка бәйләсәгез, бөтен соң карап була. Бөтен соң карап була. Аңлашылды. Ничә яшен, кайда, нинди шәһәрдән кергәнен бөтен соң. Менә сез бу сезнең образлар гынамы? Әллә сез чыннан да менә тормышны ничек бар шулай күрсәтәсезме Instagramда? Әллә бу образлар гынамы? Җавап бирәле. Мин бер нәрсә дә яшермим, ничек бар шулай күрсәтәбез инде. Һәм Ринат үзенә саусак төшергәндә, мәсәлән, авылга кайткач инде без әллә ни кылындык дип, без ничек бар, шулай кызык итеп төшерәбез дә, һәм инде уланы. Тик шулай да синең әйткәнең бармы? Мин бу видеода ямсыз төшкәнмен, куйма моны дип кисеп алганыгыз бармы? Әйе, бар. Мин үзем яшамасам, моторым куйма инде аны дип, шулай алма инде дип куябыз. Син тыңлыймсың? Әйе. Әллә әйтәме? Юк, мин менә авыл темасын төшерәм, кызык булса инде, ул кызык миңа да ошаса, ул кызык ярарын калсын дигән дә, ул хакыйкатьтә ул элегрәк шулай да, хәзер инде мин иләштем, ул керде. Менә шушы тормыш рәвешегезне яманлаучылар, бик ошатып бетермәүчеләр бардыр инде. Андыйлар юк түгелдер. Әйе, без инде аларны хейтерлар дип әйме. Хейтер ул татарча ничек була инде? Хейтер безнең телдә? Хейтер шул теге диванда утыручы войск дип әйтәбез, диванный войска. Ләкин инде конструктив критика булса, без аны әйбәт дип кабул итәбез. Инде менә бар теге мәгънәсез, алар теге сүгенү сүзләр язалар. Шундыйлар. Аблай күбрәк позитив, яхшы гына язалар. 100% дисәк, шул 0.5% бар инде менә шундый хейтерлар. Аларга нәрсә өчен кирәк соң бу? Аларга акча түлиләрме аның өчен? Юк инде, мәсәлән, менә
кибеттә алтын әйбер алдык та инде менә мөселманнарга ярамый дип язалар, күбесе язалар, менә ошондый тәнкыйть рәвештә язалар, нигә алдың дип. Теге менә бул да инде бер төрле критикага керә бит инде. Мәсәлән, киенгәндә мин гел кепка киеп төшәмәйме, түбәтәй түгел, нишләп татар малай син татар малай дип әйтәсең үзеңне, кепка киеп йөрисең. Менә шундыйлар инде. Ул теге бик начар да тәнкыйть түгел. Менә алар үз фикерләрен әйтәләр инде. Ул булырга тиеш, без аны теге кабул итәбез, ләкин инде мин әйтәм, 21-нче гасыр минем инде үземнең имидж образ бар, шуңа күрә гафу итегез, менә шулай дип. Ансын күз тидермә дип гел язалар инде. Мин әйтәм, без әйтәм блогерларның әйтәм иммунитет. Шуңа күрә без менә ул тәнкыйтьне әзрәк йомшартып, аларга җавап бирәбез, гел җавап бирәбез. Юморга барга тырышасыз гадәттә. Син элегрәк бит инде менә мин өйләнәм, мин туйга акча җыям, шуның өчен реклама эшлим дидең, акча эшлим дидең. Ә хәзер ништесең инде? Хәзер рәхәткә чыктык. Акча бер керә башлаган. Ул барыбер кешегә авыр булмасын дип, барыбер теге авыр кермәсен реклама дип тырышабыз. Мәсәлән, атнасына берәү булса, менә безнең күңел тыныч, язучыларда язмыйлар тәнкыйть итеп әйме. Димәк инде менә бер ай эчендә 4 булса, ипотеканы әйбәт җиңел түләнә, квартплата да түләнә, әзрәк киш белән чыгарга да акча бар дип, менә шуңа күрә инде дәвам итәбез. Шуңа карамастан хәйрия темасына гел күтәрәбез, гел күбесе уйлый гел акча куябыз дип, акча түгел, без аны бушка да куябыз. Мәсәлән, берәр татарча тапшыру бар икән, берәр юмористик татарча нәрсә икән, мин гел куям, афиш итеп, бушлай акча алмыйча әзрәк популярлаштырырга, кеше белсен дип, барсыннар дип. Шуңа күрә Хәзер ТВда әле яңа канал, сез бит инде бездән акча алмассың, шәт, менә безне рекламалау өчен. Уйлармын әле. Юк инде, әлбәттә, менә без чын күңелдән монда килдек, менә сез чакырдыгыз, без әзрәк планнарны да алмаштык, әзрәк беренче мәйтәм, мотор мәйтәм беренче тапкыр барабыз, гаилә белән мәйтәм, барыйк әле мәйтәм, бул кирәк нәрсә. Минем дә Илюзаның мәсәлән фикерен тагысы килә менә шулай теге. Ләкин Илюза үзенең фикерен әйтергә бик ашкынып тормый. Тыйнак татар кызы буларак дәшми утыра. Илюза син дә. Яла әзрәк практикасы юк менә шулай теге телевидениедә утырга. Ну, ала бирсә, өйрәнәсез. Үзе өйрәнә. Ярар. Әйдә берәр нәрсә сөйлә инде Илюза, кем булып эшлисез? Сез бит инде менә блогерлыктан гына килгән акчага яшәмисез, билгеле? Ипотека түләргә киш белән чыгып керергә акча җитә дисең дә син шулай да бит инде сез хөкүмәт эшендә хезмәт куясыз. Бик дөрес. Кем сез хезмәтегез буенча, һөнәрегез буенча? Әйтеп китим, мин ул темага гел күп сөйләргә яратам. Мин үзем 17 яшьтән эшли башладым, бик күп эшләр алмаштырдым. Мин телефонда да саттым, мин сварщикта булдым, мин охранда да эшләдем, банкта да 5 ел эшләдем мин. Тәгәрмәчләр саттым, бик күп һөнәр тупладым мин үземдә. Хәзерге вакытта Центр креативных технологий Луна дигән без төрле шәһәр күләмендә, республика күләмендә бәйрәмнәр ясыйбыз. Ул инде теге кем җырлаудан башлап, теге пожар машиналардан башлап, менә шулай бөтен под ключ дип атыйбыз инде. Шундый зал бизәүләре барсын. Менә бөтенсен. Ә сез? Илюза мин дә әйтеп китим инде. Илюза һәрге вакытта эшләми. Ну без аны язылышырга бик әйтмибез. Ул туйга кадәр эшләде. Туйдан соң инде ул мегада эшләгәч графиклары аша бетмәде. Мин әйтеп китәм. Мин үзем техникум связины бетердем, 1-нче класстан китеп, аннарысын дипломны алдым да, мин эшкә урнаштым мегада, торговый центрда. Дизайн дигән кибеттә 1 ел эшләп чыктым шунда. Һәм инде унтырмытмышлый график начар иде. Акча совет белән инде. Анда 10-нан 10-га кадәрме әле? Анда уннан җәй кыш көне 10-нан 10-га хәтлек иде һәм җәй көне 10-нан 11-га хәтлек. Һәм инде без 11-га хәтлек кенә калсак та без 12 бердә дә кайта идек. Чөнки залны җыештырып, инкассацияларны җыеп шулай. Мин бик ошап бетмәде, шуңа күрә әйтәм, минем бер төрле менеджер булырсың, акчасына көлеп әйтәбез инде, акчасына әйтәм түләрмен. Давай зинһар әзрәк бергә булыйк дип. Хәзерге вакытта менә бергә эшлибез. Үзеңә күңелсез түгелме өйдә утырырга? Юк, мин дә хәзер Ирнаттан өйрәндем. Мин дә Instagram челтәрләрен тоже үзем алып барырга тырышам. Кешеләргә кызык булсын дип. Ул үзе бер зур эш ул, алып бару. Шулай, аның бик күп вакыт кирәк бит аңа. Менә теге өйдә утыру дигәч, әзер көлеп куйдым, без
җәй көне сәяхәттә булдык әймен Татарстан буенча. Без гел бөтен җирдә йөргәлибез, гел бергә йөрергә тырышабыз, чөнки мине бер үземне уже кабул итмиләр. Хәлә җифтең кайда дип, Илүзә кайда дип бөтен Илүзәне белә. Шуңа күрә без инде менә бер татар блогердан менә шулай гаилә блогерына әйләнәбез инде. Безне гел икебезне көтәләр. Бөтен кеше күрәсләр килә, селфи-чылар икебез белән бергә. Шуңа күрә без инде уже татармай түгел Син уже. мондый популярлыкка әзер идеңме соң? Бу сине кыйынлык тудырмыймы синең өчен? Баштан әзер түгел идем, кыйынрак ялдырта иде. Аннарсы инде Ринат куя бара-бара ничектер ийләштем үзем дә. Хәзерге вакытта уже үземнең дә куясым килә. Теге кешеләрнең мнениеларын тыңлыйсым килә инде. Начар да Гел шулай игътибар үзәгендә булу ардырмыймы ул? Берәр атнагамы һич булмаса бер көнгә генә булса да Инстаграмны, Ютубны, телефонны гомумән сүндереп куеп, үзегез өчен генә яшәп карыйсыгыз килмиме? киләдер дип уйлыйм. Юк, менә мәсәлән, кеше бит ничек итә? Менә мин аны Илүзәгә дә әйтәм инде. Кеше безне Инстаграм аша гына беләме? Без бит тормышның 5-3% гына күрсәтәбез. Мәсәлән, менә мин бүген шәһәргә кайткач әтияне янына, мин ял итәм Инстаграмнан. Мин иртә белән бер фото куям да, элек әзерләнгән. Уже көне буе ял итәм. Ләкин аны кеше Ринат көне буе Инстаграмда утыра дип уйлый. Инде шуңа күрә аерым теге отложенный постинг бар. Аны куйдың да син ярхатлап ял итәсең. Кеше инде менә көн сайын уйлый дип, көн сайын утыра дип уйлый. Минем вакыт ял итәргә күп. Менә Илүзә теге начинающий блогер булгач, өйрәнә торгач, күбрәк вакыт үткәрә. Мин инде бер төрле профессионал булгач, мин уже аерым 1-2 көн эчендә дә менә теге материал әзерләп куям. Шуңа күрә миңа җиңел. Минем дә әйтеп китәсем килә. Ринатның кай вакытны интернеттан ял итәсе килә. Менә мин үзем куйгачтан инде интернет челтәренә киресенчә кереп кызыксынып, карыйсым килә, нәрсә язганнар икән, Ничә күпме комментарий, ничә лайк. лайк, күпме просмотр икән. Шулай. Дусларым, берничә мизгелдән без сөйләшүне дәвам итәрбез. Әлегә даими сәхифәбезгә тукталыйк. Demek, Mi'raj kişesi anın turunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadislerinde kile İsra suresinde anın turunda eğitire. Allah subhanahu ve teala İsra ve Mi'raj turunda ayrım etken Kur'an-ı Kerim'de İsra ol bir ayrım bir vakıga, Mi'raj ol bir ayrım vakıga. Subhanellezi asra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aqsa. Yani pak buldu ol Allah Teala özünün kılın yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ni Haram məşdindən Aqsa məşdinə köçərgən. Həm indi mənə şuşu İsradan başlana Mi'raj. Peyğəmbər s.ə.v-nin Aqsa məşdindən 7-ci qat kökə qədər, hətta ondan üstünrək də Sidratul Muntəhə deyib atalav. Qayşan mənə bütün kişinin akılına sığmayan nərsələrini Allah Teala göstərdi. Mi'raj kişisində. Sidratul Muntaha ol konечный lotus deyirlər indi. Anda bütün bir yox deyirlər indi. Amma Allah Teala onun o пространство içində түгел. Onun orunu yox, пространствода yox. Onun indir bir bilgilənən təgə otura turğan orunda yox. Ne времени, не в пространстве deyirlər Allah Teala turanda. Mənə şol Peyğəmbər s.ə.v Mi'raj kişəsində nəsə bilən kilib çıxdı şuşu Mi'raj kişəsi onun ağası Əbu Talib ömrü boyu onu tərbiyələb östürgən. İn yaratqan xatını Xədişə vəfat bola o 1 yılda bütünüsə. Həm o bir zor qayğı keçirə 53 yaşında həm Allah Teala onu özünün tərəfinə mindirə. Tən bilən, həm can bilən. Həm indi şuşu tünlü Allah Teala Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi və səlləmə cennetni de, cehennemni de, ahiretni tolusınca, barzahi turmuşlarını, bütün peygamberler bilen işraştıra. 124 bin peygamber var, bütünüsü bilen de işraşa. Cebrail aleyhisselam hatta anda min almadı. Yani başka peygamberler mesela, bütünüsü silep gidiler. Cennet var, cehennem var, hem başkalar. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem silep güne şeklenmedi. Olanda özü barıp kaydı.
ул үз күзе белән күреп кайтты. Җәннәтне дә, җәһәннәмне дә, 7 кат күкне дә, 7 кат җирне дә, андагы пәйгамбәрләрне дә, андагы әһелләрне дә, андагы кешеләрне дә, хәтта вафат булган инде җаннары кыямәтне көтеп утырган кешеләрне дә күреп кайткан. Һәм шуннан соң ул бер кайчан да көлмәгән. Шушы төннән алып, алар бер Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллямның көлгәнен бер кеше күрмәде. Елмайды, ләкин көлмәде бүтән. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям шушы төндә Аллаһ субхана ва тааладан бер әйтергә кирәк фәрман ала. Намаз укырга Аллаһ Таала әмер итә шушы төндә. 5 вакыт намаз менә шушы төндә Аллаһ Таала әмер итә. Башта Аллаһ Таала әмер итә 50 вакытны. Аннары Муса алейхиссалам ул теге күктән төшә бит инде. Төшкән сайын кире аска Муса алейхиссалам әйтә: "Синең уммәтең 50 вакыт намаз күтәрә алмый, бар Аллаһ Тааланың киметүне сорады." Шулай берничә тапкыр менеп төшә, Пәйгамбәрбез 5 вакыт намаз төшкәнчә. Тагын киметүне сорады Муса алейхиссалам. Юк, мин бүтән сорарга уялам ди. Шунда Аллаһ Таала әйткән, әгәр дә 5 вакыт намаз укысагыз, 50 вакыт намаз кебек була диде. Һәм мөминнең мигражы ул намаз диде Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям. Аллаһ Таала белән сөйләшә ул төнне, турыдан туры. Мәсәлән, Коръәнне, менә бу китапны Җибраил алейхиссалам 9-нчы Коръән китабын иңдерде 23 ел дәврендә Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллямга. 23 ел дәврендә Җибраил алейхиссалам шушы китапны Пәйгамбәрбезгә иңдерде. Ләкин Бақара сүрәсенең соңгы 2 аятын Җибраил алейхиссалам иңдермәде. Бақара сүрәсенең соңгы 2 аятын Аллаһ Таала Миграж кичәсендә турыдан туры Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллямга бирә. Алар бер-берсе белән сөйләшәләр шунда. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям шушыннан кире җир йөзенә төшкәч, әнә ул хәтта галимнәр әйтәләр, тарих галимнәре, ислам галимнәре, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям кире Кәгъбәтуллага килеп төшкәндә, яткан урыны суынып бетмәгән була ди. Ягъни вне времени, не в пространстве, шушындай җирдә Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям була, анда вакыт юк. Анда вакытның микъдары юк. Ләкин шул вакыт эчендә ул бөтен дөньяны, икенче дөньяны, ахиратны күреп кайта. Аллаһ Таала белән сөйләшеп кайта. Ул безнең акыл белән үлчәп карасаң, анда бәлки бер ай үткәндер, бәлки бер атна үткәндер, аны әйтеп булмый. Ләкин ул кайтканда әле суынмаган була урын. Вакыт туктала аның өчен дип әйтәләр галимнәр. Һәм инде менә хәтта үзебездә йоклаган вакытта бер генә минут йокладың, әмма ләкин әллә нинди төшләр күргән мөмкин. 1 минут эчендә. Менә троллейбуста, автобуста йөргән кешеләр белә инде аны. Арып йокыга китәләр, 1 минут йоклады инде ул. 1 минут эчендә әллә нинди төшләр күрә. Бабасын да күрә, әбисен дә күрә, әллә кая барып кайта ул. Бер атналык бер төш күрә ул 1 минут эчендә. Бер атна нинди бер гамәл эшләгән бу. Кайдыр барган бу, нәрсәдер эшләгән бу. Так, әзрәк кенә бәрелде, тәрәзәгә автобусның уянып китә, караса 1 генә минут йоклаган. Бер гасырлык, бер атналык, бер айлык төш күргән мөмкин кеше. Шуңа күрә бунда гаҗәпләнерлек нәрсә юк. Аллаһ Таала өчен вакыт ул бер нәрсә түгел, чөнки ул вакытны Аллаһ Таала бирде безгә. Без кай вакытта хәтта кызганычка каршы кешеләр әйтәләр шулай. Вакыт юк дип. Намаз укырга вакыт юк, эшләргә вакыт юк. Менә шушы кыйссадан кеше аңларга тиеш. Вакыт ул Аллаһ Таала биргән безгә. Вакытны Аллаһ Таала яраткан. Ул аны безгә биргән. Һәм инде ул безнең өчен ул вакыт дигән төшенчә бар. Аллаһ Таала өчен һәм ахират өчен ул вакыт бераз киңрәк мәгънәдә. Бәлки анда андый үлчәмдә түгелдер, бәлки андый микъдарда түгелдер. Бәлки анда башка төрледер. Ләкин вакытны Аллаһ Таала бирә. Әгәр дә кеше 5 вакыт намазын укып, гамәлендә башкарса, эшендә башкарса, минемчә Аллаһ Таала шушы эшләгән кешегә вакытны ничектер бәрәкәтен бирәчәк. Ягъни вакыт аңа әзрәк күбрәк кебек тоела башлый. Һәм инде ул бөтен нәрсәгә өлгерә башлый. Намазсыз кеше ул бер нәрсәгә өлгермәй. Шын мәгънәсендә бер нәрсәгә өлгермәй. Чөнки шайтан да эшли бит әле монда. Ты что, малай, хәзер малай моннан китәсең икән?
Шундай бай кешеләр килә синең яныңа, прибыльне югалтасың. Куркыта. Bir кеше намазында калдыра, шуның аркада. Ала ул прибыльне бәлки. Миллион сумын сата бәлки аны миллионга. Лекин ул миллион аңа бер көнгә җитмей югала да китә. Ягъни бәрәкәте юк. Менә әйтәләр бит. Аллаһ Таала Кур'анда әйтә: "Мәсәлухум камәсәлилләзи истауқада наран, фәләммә адаат ма хауlahu заһабаллаһу бинурихим." Аларның мисаллары ди, менә шул намаздан ярак булган, диннән ярак булган, һәм инде материализм белән генә яшәүче кеше ди, алар кемгә охшаганнар? Менә шушы учак яндырып җибәргән кешегә охшаган ди. Bir zaman ди, Аллаһ Таала шушы учакны ничә ди? Учак янып китә, но учакның нурын ала ди. Учак бар, нуры юк. Аңлыйсыңмы мәгънәне? Ягъни яктылык юк, бәрәкәт юк, тынычлык юк, рәхәтлек юк. Ул бар, ул яши. Ләкин нуры юк. Файдасы бармы бу тормышның? Әлбәттә юк. Шуңа күрә Миграҗ ул безнең өчен бик зур бер дәрес дип әйтер идем. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Хозур ТВ каналында хәерле сәгатьтә тапшыруы. Бүген бездә кунакта блогерлар Татар малай һәм татар кызы. Ягъни Ринат һәм Илүзә Галиәхмәтовлар. Ринат, хәдистә менә шундыйрак сүзләр бар. Мөселман башка мөселман кешесенә бер кайчанда кул белән дә, тел белән дә тимәс зат. Миңа калса синең Instagram битең нәкъ менә шушы гыйбарәгә, шушы хәдискә туры килә. Бик дөрес. Мин дә үземнең сәхифәне хәләл дип әйтәм. Мин кеше турында бик сәясәтне яратмыйм. Кеше турында сәр гыйбрәтләр язарга яратмыйм. Гел яхшылык, гел позитив. Бер мисал китерәм. Бер ел элек автобуста бер яшь малай бер әбигә урын бирмәде. Шуны төшереп алдым да, аның турында яздым. Нигәдер уйладым, мине якларлар дип, молодец, менә шулай урын бирә кирәк. Юк, яртысы яманлады. Син кеше турында алай язарга тиеш түгел. Ул дөрес түгел. Бәлки кешенең аяклары авыргандыр, кайгы вакытыдыр. Шуңа күрә инде шуннан соң үземә зур шундый әйбер куйдым. Дәрес алдым. Үзең сәхифә булгач, үзең турында сөйлә, гыйбрәт сатма, әйбәт бул, яхшы бул дип менә шулай уже алды мин үземә шундый нәтиҗә чыгардым. Аңлашылды. Шундый әйберләр бар. Син үзең басып бара идең инде вакытта. Мин утырып барадыр. Ни өчен син торып урын бирмәдең? Мин яракта утырдым. Анда бик кызык хәл иде. Әле кондуктор да әйтте ул малайга бас дип. Без инде ул басмагач аптырап киттек. Артта бөтен 2 урын турып басты инде без. Аны турып бастык. Анысы инде утырга мен утырга уже уйлар да юк иде. Бөтенебез утырып бастык. Бу урыннар буш, без басып торабыз әйдәк. Шуңа күрә инде менә җинчакты төшерәм дип аны сөйлим дип. Аннан соң инде бетердем. Ул закон буенча да дөрес түгел икән. Аны юристлар күп язды. Син кеше рәнҗетергә тиеш түгел. Синең ахват синең зур. Шуңа күрә давай хөкем итәргә безнең хакыбыз юк шулай. Бик дөрес ул. Нәтиҗәләр чыгарды мин үземә. Башкаларга да нәтиҗә булганда мин шундый. Ул иптәш үзе урын бирмәгән иптәш язмадымы? Мине ем ул сәлам. Юк, аннан соң инде мин аны икенче төрлерәк яздым. Барбер яздым мин аны икенче төрлерәк. Мин анда ул вакытта Ждун дигән бик кызык персонаж бар иде. Шул малай өчен Ждунны куйдым да инде и язганны әкият дип яздым. Борын заманда яшәгән ди малай дип менә инде аны ул бар мисал итеп калдырасы калган инде. Персонажсыз, кешесез, но менә барбер кешегә менә урын бирегез дип менә ул теманы күтәрәсе килгән иде. Я назар переиграл. Аңлашылды. Димәк, блогер булу бу әле драматург булуны да таләп итә, язучы булуны, журналист, фотограф, кем анда тагын, видеограф, монтаж. Буларны яңадан өйрәнергә туры килдеме менә бу эшләрне, бу һөнәрләрне? Моны яңадан, моны укып, карап, кешедән киңәш алып, хәзердә менә, мәсәлән, минем укучым була инде Илүзә үзе монтаж ясый. Миңа мәсәлән кызык аның ничек ясаганын карарга, ничек нәтиҗәсен карарга. Журналист ягыннан да укыйм, аннан соң журналистка түгел, төрле блогерларында карыйбыз, үрнәк алабыз, ничек иткән микән, төрле, мәсәлән, мин лидерлар турында укый башладым.
Без бит менә барыбер кеше күп карый. Ничек аларга влияниенең татарчасы ничек әле безнең шул ничек аңа тәэсир итәргәме? Гел көн сайын үзебезне арттырабыз, үстерәбез көн сайын яңа һөнәр, көн сайын яңа информация, әйбәт булырга дип, күбрәк кешегә файда китәргә дип, шуңа күрә без супер менеджерлар инде. Моны үзлектән генә өйрәнәсезме? Әллә инде ниндидер бер махсус мәктәпкә барып өйрәндеңме? Менә шул монтажлауны, мине берәр белгән кешедән өйрәндеңме? Үзем өйрәнеп, хәзер безнең җиңел смартфонда бар төрле приложениелар, әле бушка да бар иде, хәзер сатып та алабыз. Бик җиңел, үзең өйрәнеп, һәр нәрсәне эшләп була, үзең өйрәнсәң, үзең карасаң, үзебез инде, чын күңелдән үзебез. Мәсәлән, мин үзем. Син инде ирең өйрәтә, шулай бит? Мин инде интернет өйрәтә, була шундый ниләр, мин нәрсә сач чыгарасым килсә, минем телефоным iPhone булгачтан, мин интернетка әйтәм, пожалуйста, миңа татарча җыр белән куеп бир әле дип, үземнең ясаган видеомны җибәрәм дә, һәм инде миңа татарча музыка белән куеп җибәрә. iPhone-да андый мөмкинлек юкмы? Анда андый мөмкинлек бар инде, просто аңа акча түләргә кирәк. Android-та җиңелрәк, без инде рәхәтләнеп интернеттан алабыз да, төрле җирне куя алабыз. Ну, ала бирсә, бәлки быел инде телефон алмаштырырбыз, кирәк менә шул блогерлык аркасында яңа телефон дип моторым хыяллана. Аңлашылды. Менә язылучыларны, ягъни подписчикларны кызыксындыру ниләре бардыр бит инде сезнең хәзер хәйләләре ниндидер. Безгә дә бер-ике серне шишеп китмәсез микән? Китәбез хәзер Илүзә үзенең берничә серен ачаннан соң мин ачамыйм моторым. Юк, ул син итәле. Син ачмыйсыңмы ни? Серләреңне? Серләр инде монда беләсез ничек, анализлап, төрле постлар карап, беләбез кешенең. Башта куеп карыйсың инде. Теге темага, бу темага. Инде ул электән килгән нәрсә, менә куеп карыйсың, ха бу тема ошый микән, киткән микән, комментарийлар, лайклар күп микән, шул бит аның теге актуальлыгын карыйсың. Шуннан соң инде, мәсәлән, табигатьне куйдың, шул кадәр лайк. Аула килеп, авыл табигатын, әби бабайны төшерсәң, күбрәк. Димәк инде монда аккаен гына ярамас, аккаен янына әби белән бабайны утыртып төшергә кирәк. Шуның аннан соң инде безнең балалар темасын бик яраталар инде, өлкәннәр темасын, сугыш темасын, туйлар темасын, күп теманы шул хәтирәләр темасын инде менә тегелеклектән менә язсаң берәр шул пост теге. Менә без менә элек бәлки чакта дип бөтенсә менә шулай дип ашау темасын теге яраталар. Шуңа күрә аннан соң инде тормышта ничек бар, шулай берендә күрсәтсәң кешегә җиңел, якын, ул аны үзен шулай хис итә. Без дә шулай итәбез дип, безнең дә шулай дип. Димәк, гадирәк булган сайын, кеше аны кабул итә. Бик дөрес, менә нәтиҗәсен килдегез. Сер юк аның. Менә ничек бар шулай төшергәч, ул кызык, актуаль һәм инде бер серсез. Менә бит гади булырга тиеш, тырышырга инде. Миндә инде элек берәр пост керткәндә, ике генә җөмлә язадырым да көтеп җибәрәдем. Урынына тәйин берәр сорау бирдек, кешене кызыксындырды. Әлбәттә шулай, менә берәр сорау бирсәм, кешеләр рәхәтләндереп җавап бирәләр инде. Үзеңә дә кызык, менә шулай икән, булай икән дип карап утырырга. Фикерләшергә, менә фикерен белергә. Бүген мин дә кайткач берәр сорау биреп карыйм әле подписчикларыма. Аннан соң менә Илүзә элегрәк, мәсәлән, берәр җиргә бара, анда эш буенчамы, анда бер атнан соң шуны куя. Ул инде актуаль түгел. Мин аңа гел әйтәм, менә ничек бар, менә бүген икән, бүген иртәгә сиңа куярга тырыш, ул теманы күтәр. Мәсәлән, менә бүген кояшлы көн, ул фотоны куя, иртәгә яңгырлы көн, бары кызык түгел. Ничек бар, менә шул онлайн булсын, менә кешегә җиңел булсын, онлайн булсын. Хәзер инде үзен аптыратып бетерәм. Менә моны куярга кирәк дип, куярга кирәк дип. Серләр шундый. Ринат әйтәле, менә татар малай, татар бабай проектына хәле барып җитәр микән? Барып җитәр дип уйлыйм. Ләкин инде татар малай бренды калыр улаймы? Балаларыма калыр, бәлки кызларыма калыр. Була димени сезнең? Әле кем буласын билгеле түгел, мин инде булай уйлап әйтәм инде. Вот, күп кеше әйтә инде, син хәзер башта буйдак идең, ярар татар малай хәбитен син үсәсең, хәзер син татар егет булырга тиеш, татар ир, төрле исемнәр уйлап чыгаралар. Ләкин инде татар бабай да булам инде.
Ләкин аны әйтәм бит бренд үзгәрмәс, Татар малай дип калам мин. Менде бер-ике эш кенә элек кенә әле шуның турында уйлаган идем. Әйтәм менә олыгайга инде ничегрәк куяр икән, ничегрәк төшерер икән, нәрсә дип сөйләр икән дип. Анда инде балалар белән кызык. Аннары аныкларын сөйли башлый. Безгә җиңел контент дигәч, менә контентны бөтен кеше белән, материалны безгә тормыш турында сөйләп баргач, безгә җиңел. Безгә уйлап чыгарасы юк. Без бардык менә тапшырдан соң авылга кайтып килербез, авылны төшерәбез әйме. Шуңа күрә тормышта ничек бара, шулай мин инде үсә барабыз. Шулай менә просто Татар малай булып кала инде исеме генә. Әле күбесе именно исемне белми әле. Урамда киләләр, Татар малай. Ул беләсең ничек шулай рәхәт теге Татар малай дигәч, әйтәм рәхмәт. Әле бит сезнең тагын берничә аккаунтыгыз бар анда. Татар Family тагын нәрсә анда, алары каян килеп чыккан нәрсәләр. Бер генә аккаунт җитмиме сезгә? Бер генә аккаунт җитә. Мин үзем ашарга пешерергә яратам, Илүзә бик матур, бик тәмле пешерә. Без инде әйтәм интернетта әзрәк бу җитми, шул татарча булсын дип, милли булсын дип, әйдәле менә бер шундый сәхифә ачыйк әле, Татар гаилә дигән. Ләкин инде менә без аны соң арада җәйләр көне, яз көне әкрен алып барабыз, чөнки вакыт та юк, әле ирендерә дә инде. Анда инде без үзебезнең пешергәннәрне куябыз. Шуңа карамастан иремеш алып барабыз, кеше белсен, кеше карасын, русчада язабыз, татарчада, чөнки безнең милли ризыкны бөтен халыклар ашаймы, без теге аерым татарлар өчен генә түгел. Татар суперстар дигән бар безнең, анда инде мин аны яңа блогерлар, яңа вайнерлар мәйданчыгы дип әйтәм. Анда кемнәр милли җанлы материал төшерә икән, мин аларны куярга тырышам. Алар теге танылсын дип, аларда татар интернетына күбрәк контент кертсеннәр дип, чөнки безнең яшьләр интернетта әзрәк телевидение үз эшен эшли инде, без интернетта үзебезнең эшлибез дип, менә шундый хисләр белән алып барыла инде аккаунтлар. Шундый. Менә син аларны Татар суперстарда рекламалыйсың, алар менә сине узып китәрләр дип, аларның подписчиклары күбәер дип курыкмыйсыңмы? Бер дә курыкмыйм. Менә андый мисал бар. Без менә Илназ белән танышканда кызык-мызык белән әйме, әле ул минем бер 15 мең иде. Хәзер минем 77дән артык китте инде, аның 100 меңнән артып китте. Моны инде русча әйткәндә ученик превзошел учителя дип. Киресенчә миңа ул әйбәт, күңелле, менә шулай алдан да баргач, мин барыбер теге тынычланам, чөнки барыбер беренче татар инстаблогеры дигәч миңа инде хоть мәйтәм башкаларына миллион булсын. Миңа шулай дип әйтсәгез, миңа шулай дип әйтсәгез, мәйтәм минем күңелем була. Шуңа күрә бер дә кайгырмыйм, киресенчә миңа рәхәт алар. Менә без куйгач килеп чыктылар дип без аны гел үрнәккә китерәбез. Андый мәсьәләләр бик күп, теге мисаллар без куйганнар, алар инде танылып киткәннәр. Ул рәхәт бәсме, әзрәк олы эш эшләгән кебек була ул, әзрәк файда китергән кебек. Шулай, милләтеңә. Әйе. Гүзәл, син әйтер сүзең юкмы? Алай булай. Юк бу инде. Менә ул сәхифәләр турында, Татар Family турында. Ярар, әйтәм. Җәй көнне менә күбрәк мин хисләнәм пешерергә авылда нигәдер. Берсендә инде мин бер көнне күп әйберләр пешердем инде, һәм тактам әйбәт иде инде, камерада гына шәп чыкмаган иде. Һәм ул тактаны минем шундый матур иттереп ниттеләр инде, әйттеләр. Менә тактаңны алмаштыр, ни дип, безнең халыктыгы ни түгел, тактага ниттеләр. Мин зато матур иттереп пешердем, матур куеп скирттем. Шул тактама бәйләнделәр инде вакытны. Әдә баласы таба инде һәр вакыт. Тәнкыйть итәр. Тәнкыйть дигәч, әзрәк кызлар инде ул шул бәлки шуның өчен уже пешермей башламады инде Илүзәгә язгач. Ачты тамам мәсәле. Юк, аннан түгел, төшереп дим инде, төшереп. Аннан соң битәр, менә бер кысты буен пешерәсең, аны 20-30 минутта пешереп була. Төшергәндә, аны 3 сәгать пешерәсең. Малай тамак ача, әйдә төшермибез, ашыйбыз гына дисең. Шундый мисаллар да бар. Димәк, блогерлыкның шул ягы авыр, син төшергән нәрсәләреңне идеал итеп күрсәтергә тиешсең. Топта, бәрәңгең, бөтенсе пычагың, бөтенсенә бәйләнәләр. Бөтенесе яңа булырга тиеш, кибеттән алган гына, ул одноразовый булырга тиеш, яңа 1000-гә пычак алдың, икенче көнгә икенче пычак булырга тиеш, ул һаман шул теге шул бер кием белән йөрмә, шул бер-берен төшермә. Син бүтән халатың юкмы әллә дип язалар инде, әгәр һаман бер киемнән төшсәң. Инде иммунитет, мәйтәм, үзеңне мәйтәм, иммунитет. иммунитет. Менә син күңелеңә якын аласың бу гаиләгә. Әзрәк күңелемә элегрәк якын аладыр дим. Хәзер инде яшәмәе. Төрле кешенең минисе
Була бит инде шуңа күрә. Бөтен кешегә дә ярап Ияләштем. булмый диген дә син. Үз эшеңне эшли бит. Салават абый, мишли үзеңә кул шакмасаң, беркемдә кул шакмый диде. Шулай. Сез шундый позитив кызлар, егетләр. Рәхмәт сезгә бүгенге тапшыру өчен. Хәзер тапшырудан соң мине берничә нәрсәгә өйрәтерсең. Обязательно. Минем берничә сорауым бар. Инстаграмга Рәхәтләнеп, серләремне ачам, сөйлим барысын да. Рәхмәт, бик зур сезгә. Барлык аккаунтларыгызда гөрләп алга таба чәчәк атсын, язылучыларыгыз күбәйсен, милләтебезгә файда китерә торган татар егете, татар кызы булып шулай алга таба яшәгез. Киләчәктә сезнең аккаунтларыгыз аша сезнең балаларыгызны, аннан соң оныкларыгызны карап хозурланырга язсын Ходай. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт, бик күңелле булды. Исән сау булыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, бүген Хызур ТВда кунакта хәерле сәгатьтә тапшыруында Татар малай беренче инста-блогеры Татар малай һәм аның хәләҗефете Илүзә булдылар. Гали Әхмәтовлар гаиләсенә рәхмәт әйтеп, сезгә исәнлек, саулык теләп, сау булашабыз сезнең белән.